Асылыш 18-нче бүлек. Бынан һуң мин тагы бер фәрештәнең күктән төшүен күрдем. Уның хакимлеге бөек ине. Данынан yer яктырды. Ул көчле тавыш менән былай дип кычкырды: Бөек Вавилон емерелде, емерелде! Ул ендәр төягенә һәм төрле шакшы рух турлагына, төрле бысрак һәм ирәнгез коштар ояһына әйләнде. Сөнки ул үзенең ялкынлы фәхешлек шарабын бөтен халыктарга эсерде. Ердәге батшалар уның менән зина кылды. Саудагәрләр уның самаһыз зиннәт байлыгынан байыны. Күктән мин тагы бер тавыш ишеттем: Халкым минең, Вавилондың гөнаһтарында катнашмат, һәм уның бәлә казаларына дусар булмас өчен унан сык. Уның гөнаһтары инде өйкәлешеп күккә тиклем ашты, һәм Алла уның җинаятьләрен исенә төшерде. Ул бүтәндәргә ничек булган булһа, һез дә уга шулай җавап кайтарыгыз. Уның кылган эшләренә хакты икеләтә кайтарыгыз. Уның бүтәндәргә дип исемлек әзерләгән кәсәһендә үзенә икеләтә куәтле исемлек әзерләгез. Ул үзен күпме данлаһа һәм зиннәттә яшәһә, уга шул тиклем газап һәм кайгы бирегез. Ул бит күңеленнән генә: Батша бикә булып ултырам. Мин тол катын түгел, кайгы күрмәясәкмен. Ди. Шуның өчен уга яза, үлем, илау, ялангаслык бер көн өчендә киләсәк, һәм ул утта яндырыласак. Сөнки уны хөкем итүче Раббы Алла кудрәтле. Уның менән ләззәттә яшәгән җирдәге батшалар уның януынан сыккан төтенде күреп, үкереп илаясак һәм кайгырасак. Уның газаптарынан куркып ситтәрәк басып торасаклар һәм: Кайгы, кайгы һиңә бөек кала. Эй Вавилон, куәтле кала, һиңә бер сәгать эчендә хөкем килде дип әйтәсәктәр. Җирдәге саудагәрләр уның хакында кайгырып илаясак, сөнки уларның товардарын бер кем дә һатып алмас. Алтын һәм көмеш әйберләрен, асыл таштарын һәм ынҗыларын, нәфис етен һәм ебәк, куе кызыл һәм алһу төстәге тукымаларын, хуш есле агач төрен, фил һөягенән яһалган әйберләрен, кыйммәтле агастан, бакырдан, тимердән һәм мәрмәрдән эшләнгән төрле нәмәләрен, базыяндарын һәм аш тәмләткечләрен, хуш есләр кушылмаһын, ладандарын, шараптарын һәм зәйтүн майдарын, иң яхшы ондарын һәм буйдайдарын, мал туарын һәм харыктарын, аттарын һәм арбаларын, тәндәре һәм йәндәре менән бергә кулдарын да алмас. Янең көсәгән емештәрең юк хәзер. Бөтен зиннәтлегең һәм копшылыгың һине ташланы. Улар бер касан да табылмас. Был товарларның бөтенеһе менән сауда итүселәр һәм баюсылар уның газаптарынан куркып, кайгырып илап, ситтәрәк басып торасак. Улар: Кайгы, кайгы уга, эй бөек кала. Ул нәфис етен, куе кызыл һәм алһу төстәге тукымаларга төренгән, алтын һәм асыл таштар, ынҗылар менән бизәлгән булган. Шундай зур байлык бер сәгать эчендә юк булды дип әйтәсәктәр. Диңгездә карап йөртүчеләр дә, караптарда йөзүчеләрнең бөтенеһе лә, диңгезчеләр дә һәм диңгез кәсебенән файда күрүчеләр дә ситтәрәк басып торды. Улар каланың януынан сыккан дымды күреп: Был бөек калага башка бер калала тиң түгел! дип кычкырдылар. Улар баштарына тудан һибеп һәм кайгырып илап: Кайгы, кайгы уга, эй бөек кала! Диңгездә караптары булган бөтенеһе лә уның байлыгынан байына. Бер сәгать эчендә бушлыкка әйләнде. Динеләр: Күк, уның хакында шатлан. Изгеләр, илселәр, пәйгамбәрләр, шатланыгыз. Сөнки Алла уны һезне хөкем иткән яза менән хөкем итте. Бынан һуң бер көчле фәрештә зур тирмән хәтле таш алып диңгезгә ташланы ла былай тине: Бөек Вавилон калаһы шундай көс менән алып ташланасак һәм башкаса табылмаясак.
Арфала уйнаусылар да, йырлаусылар да, һыбызгысылар да, боргы кыскыртыусылар да ишетелмәс инде һиндә. Бүтәнсә бер генә һөнәрсе лә, бер генә һөнәр дә булмас. Тирмән ташы тавышы ла ишетелмәс. Яктырткыстың яктылыгы ла һиндә күренмәс. Кияү менән кәләш тавыштары ла бынан ары ишетелмәс. Саудагәрҙәрең ерҙә бөйөк булды. Һинең тылсымың менән бөтөн халыҡтар да алданды. Ул ҡалала пәйғәмбәрҙәрҙең һәм изгеләрҙең ҡаны, ерҙәге барлыҡ үлтерелгәндәрҙең ҡаны табылды.